катнашырга райондагы барлык авыл советы авыл биләмәләре дә заявкалар бирде. Әлеге вакытта 2020 елда шушы программа чикләрендә башкарыласы эшне төгәл билгеләү йөзеннән урыннарда халык җыеннары үтә. Исәмәт авыл җирлегендә дә әлеге программа уңышлы гамәлгә ашырыла. Программа рамкаларында биләмә буенча бик күп проблемалар хәл ителгән. Әйткәндәй, Исәмәт авылының тулысынча су системасы яңартылган, торачы авылы юллары каралып, 2 күпер төзекләндерелгән. Исәмәт авылы клубына капиталь ремонт ясалган. Җәйләү авылының Береговай урамына тулысынча вак таш түшәлгән. Алдагы елда да планнары матур. Биләмәдә үсеп килүче яшьләр, шулай ук спорт сөюче башка буын вәкилләренә барлык уңайлыклары белән хоккей тартмасы, балалар бакчасына саф һавада уйнау өчен уен мәйданчыгы, ГТО нормаларын тапшыру өчен җиһазлар урнаштыру күз уңында тотыла, диде биләмә башлыгы Илшат Басыров. Җыенда катнашкан халык үзара фикерләшеп, сөйләшеп, бер тавышта кул күтәреп ризалыгын бирде. Без бүген Исәмәт культура йортына җыелдык. Барыбызга программада теләп катнашырга уйладык. Бик матур инициативалар белән чыктылар. Без бу программада куелган мәктәпнең хоккей площадкасын эшләргә дип, мәктәпнең хоккей площадкасы бик искергән иде. Хәзер заман үзгәрде бит инде, заман үзгәргәч, яңа типтагы хоккей коробкалары белән, бүтән инвентарьлары белән ясайбыз диделәр. Аннан детсадлар эчендә балалар мәйданчыгы ясайбыз диделәр. Бу мәйданчыкта киләчәк буынга бик кирәкле. Яшь буын физкультура белән шөгыльләнеп, үзләренең тазалыкларын ныгытсыннар иде. Менә без яшь чакта мондый площадкалар да юк иде. Без инде елгаларда кәнкиләр белән генә шуып йөридек. Хәзер современный әйбәт кәнкиләр белән шушы коробкаларда матур итеп киләчәк буыннар менә безнең балалар читтә авылда булмасалар да, алар да каникулларда кайтканда шушы коробкаларда кирип уйнарлар дип әйтәбез. Бу зурлар өчен дә кирәк. Без бу программада куелган bütün нәрсәләргә дә риза, bütün шушында җыелган халыклар бердәм булып җыелдык, барыбыз да риза дип кул күтәрдек. Бешкура авыл советы авыл биләмәсенә караган Иләкши авылында үткән җыелышта да урындагы халык бердәмлек күрсәтте. Хакимият башлыгы Эльвир Хамидуллин программаның асылын искә төшереп үткәч, Иләкшиделеләр бер шиксез катнашабыз, җирлектә хәл ителәсе эшләр күп дигән фикерен белдерде. Муса Гәрәев исемендәге авыл хуҗалыгы кооперативында баш инженер булып хезмәтен салучы Салават Бахманов күптән тормышка ашырасы килеп йөргән ниятен авылдашларына җиткерергә ашыкты. Күпер, менә магазин күпере дибез инде без авылда. Без үскәндә шул магазин күпере дибез йөртүләрдә инде бүтән кушаматы мин аны белмәйм күпернең. Мин малай чагымда шул 10-12 яш булгандыр. Шул вакытта ремонтланган инде. Мин уйлыйм, ул күпер кирәктер. Потому что безнең 500 ферма бияктә, амбар бияктә, математикада бияктә ритендә шуннан соң шуклыкны Егәйбәт урынга китереп куйдык, тыныч ергә, Чакмагышка шушы якка китәләр, Имәне кулга чыгалар шушы юлдан битендә. Бу якка магазин битендә, шуннан әйбәт никкә ынкамын клуб шушында, бит пункт шунда. Ну кирәк инде. Аны без үзебез генә шушы программа булуына мин үзем шатман бит. Мин аны 1000 түгел 2000, 3000 биргәләр дисәм бит. Ну шушлай кирип, эшләтеп калганда безгә беркем дә килеп эшләп бирмәячәк. Шуңа без бит инде Иләкшилегенә түгел, без шуннан соң Муса Гәрәевнең туган авылда. Муса Гәрәевкә 2022 елда Алла белсә 100 ел туа. Ул килүчеләр булачак, караучылар булачак. Ул 100 ел әйбәт кенә яшь. Аны кемнәр киләсен без аны үзебез дә белмәйбез. Ну күперне киң иттереп, матур иттереп, шибәмсен җәеп, торбаларын куеп, утларын куеп эшләгәндә безнең өчен дә әйбәт булырга, халык өчен дә әйбәт булырга, шушына үтеп мәктәпкә йөргән бала чагалар өчен дә әйбәт булырга, әбиләр, сәбиләр магазинга чыга, аларга да әйбәт булырга. Әле менә көненә мин үзем бер 5 кырайга эшләгәч 5-6 мәртәбәндә кем үтелмәй. Кайсы көнне җәйге вакытта алмыш наверное 20 атла торгандыр. Ну, ике машина узышып калмай, обязательно көтеп торырга кирәк.
и әкелеңнән чыгарга кирәк. Алама состояниедә. Жүннәрәк подрядчик булып, жүн итеп эшләргә. Исемгә түгел. Булгач, соңына шушында җыелып, шушы күперне ачу тантанасында шушы кешеләрне булса килеп, матур итеп сүзләренә калмасын. Нәтиҗәдә күпергә капиталь ремонт кирәклеген җыенга килгән һәркем күтәреп алды. Барлыгы 100дән артык хуҗалыгы булган авылда йорт башыннан гомум эшкә 1000 сум җыюны план итеп куйдылар. Дүртенче ел рәттән Шәрекүл авыл советы авыл биләмәсендә яшәүче халык зур активлык белән авылларның социаль тормышын уңай якка яхшыртучы урындагы инициативаларны яклау программасында актив катнашып килә. Беренче елны биләмәнең юллары каралып, 6 километрдан артык озынлыкта ком-таш салынып авыл халкы юллы булды. Ә инде 2 ел рәттән биредә иң четерекле булган су проблемасы күтәрелеп, авыл халкы сулы булды. Аннары инде авылларны төзекләндерү өчен МТЗ трактор алынды. Янә дә программада катнашабыз дип 13 декабрь көнне авыл халкы Түбән Шәрекүл авыл мәдәният йортына җыелды. Биләмә башлыгы Нияз Галиев җыелышны ачып, халык инициативасын яклау программасында катнашуның әһәмияте хакында сөйләп, һәм халык Шәрекүл урта мәктәбенең тәрәзәләрен алыштырырга кирәклеген бер тавышта хуплады. Урындагы инициативаларны яклау программасында безнең авылыбыз берничә ел рәттән катнашып килә. Аллага шөкер, һәр чак нәтиҗәле булды. Безнең инде сулы булды. Урамнарыбызга ком-таш түшәлде, трактор алдык. Быелгысы елда инде без үзебезнең билим учагы булган мәктәбебезне яңартырга телибез. Чыннан да авылыбыз зур, балалар күп. Шуңа күрә инде бу программаны да без Алла бирсә җиңеп чыгарбыз дип уйлыйбыз. Мәктәп яңарыр, яңа тәрәзәләр булар, җылы булар, якты булар, балаларыбызга билим алырга. Ихта димей, ухта димей, яшәргә дә яшәргә, катнашырга кирәк бу программаларда. Исанбай авыл советы авыл биләмәсендә дә халык урындагы инициативаларны яклау программасы буенча җыелган җыелышта активлык күрсәтте. Биредә һәркемне эштәлекле күргәзмә җәлеп итте. Анда алдагы елларда эшләнгән эшләрне чагылдырган фотолар, балаларның рәсемнәре, иншалары, макетлары зур урын алган иде. Җыелышта район советы секретаре Игорь Никифоров, биләмә башлыгы Фәгыйҗан Зарипов чыгыш ясады һәм халык бердәм авылларны төзекләндерү өчен трактор алырга кирәклеген белдерде. Урындагы инициативаларны яклау программасы әле алдагы елларда да дәвам итеп, җирлекләрдәге калган башка бик күп зур мәсьәләләрне хәл итәргә ярдәм итәр дип өметләнәбез. Алина Хатимуллина, Ойгөл Амуллаянова, Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.